Фархат, хакны бирдим. Барысын да эшләдем. Бер кат. Җегетләр, әйдәгез, әйбәтләп, җитди рәвештә, кыланмыйча бу чыгарылышны башлап җибәрик. Булды. Җыелдык. 1, 2, 3, киттек. Без. Добрый вечер, дамы и господа. Салам, дуслар. Бүгенге көндә татар җәмгыятенә билгеле булган 700-дән артык милләттәшләребез Австралиядә яши. Австралиянең Адлайд шәһәрендә без 2 атна дәверендә татарларда кунакта булдык. Һәм әлбәттә очрашуларда үзебезнең Россиядә ничек яшәгәнебезне сурәтләргә тырыштык. Йокламыйча, ашамыйча, студентлар безне ашамый. Бу чыннан да шулай дөньяны онытып, КВНга, ШТКга, ШТМга әзерләнә. Кичкенә гармон. Күрәсез? Мин уйлап карыйм. Привет, как дела? Башка орысча белмим. Ничек монда Австралиядә татарлар яши? Яшьләр. Бик әйбәт яшибез монда. Шул пляжга, диңгез буйга йөрибез инде. Серфинг уйныйбыз. Да. Футбол уйныйбыз. Австралиан футбол уйныйбыз. Чиколи пойдем пофоткаемся. Ничек соң татарлар шушындый ерак илгә барып урнашкан дип уйлыйсыздыр. Гасырлар әүвәл татарлар берәм-берәм күченә торган булганнар. Ә инде бүгенге җәмгыятьнең тамырларын Икенче бөтен дөнья сугышыннан соң Кытайдан күченеп килгән татар сәүдәгәрләр җибәргән. Шуларның берсе 96 яшьлек Сәгыйть абый Садри белән безгә дә очрашырга насыйп булган. Ә гомумән алганда без сезнең башыгызны тарих белән катырырга җыенмыйбыз. Шулай итеп, 3нче чыгарылышны башлап җибәрик. Biz әле дә Адлайд шәһәрендә. Бу шәһәрдә дә Chinatown бар, ягъни Кытай урамнары. Бик кызык булыр дип ышанып калабыз. Әйдәгез, дуслар, киттек. Дуслар, хәзер без кибеткә керәбез. Дуслар, без хәзер кибеткә керәбез. Сувенирлар карыйбыз. Мәсәлән, күңгүрәләр, коалалар, Шүрәле бармаклар. шүрәле бармаклар. Шүрәле бармаклары. Сәмсез. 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 Без Казаннан. Кунакка килдек, Казаннан. Вамбат бар. Рәхмәт. Аборигеннарның музыкаль коралы. Башка кырай куя. Пирожкилар. Сәмсез. Эшпишмак бармы? Эшпишмак. Эшпишмак. Yeah, because just a little bit. Бу бумеранг. Бумеранг. Монда җибәрсәм ярыймы? Монда кибеттә. Апа. Монда җибәрсәм ярыймы? Нәрсә бу? Yeah. Did you want some? Жуам. Шәк-шәк. Шәк-шәк бар. Шәк-шәк бар. Миңа бер шәк-шәк алыйса. Алар нәрсә машинага әленәме? Машинага. Көзгегә. Сез карыйсызмы Фәрхәт һәм Фәрхәт? Do you speak English? Исәнмесез? Тукайның яшь чагы. Тукай бәрәңге ашап утырган картина бар бит?
Балташ қияры. Балташ қияры. Балташта өскен қияр. Бар ма? And what's wrong? Today we're speaking about watermelon. Oh, Gingy. And then this kind of shoes take this name, Oog. And in Russia, today is very fashionable too. Әлем, мен Фархат. Мен Фархат. Бұл 30-шы шығарылы. Біздің орындар бұнда ма? Айы. Мен достар, біз Адлайдағы концертқа келдік. Қарайбыз. Бұл Ильхам Шакировтың жырын ашаған. Yeah.